Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Эфирда имамның садык тапшыруы сездән килеп билешкән сорауларга бергәләп имамнарыбыз белән, алимнарыбыз белән, остазларыбыз, укытучыларыбыз белән җавап таба торган программа. Ә инде үзегезнең борчыган сорауларыгызны әлбәттә безгә юллый аласыз. Электрон адресыбыз uznaim@imam-sabachka-hazur.ru дип атала. Инде иншалла без аларга җавап кайтарга тырышабыз. Инде бүгенге безнең тапшыруыбызның төп кунагы сезнең сорауларыгызга җавап кайтаручы имамыбыз, имам мөхтәсибебез, Чирмешән районының имам мөхтәсибе Рамил хәзрәт Ибраһимов. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәзрәт, шушындай ерак юллардан монда кадәр килеп, инде менә безнең халкыбыз өчен шулай тырышуыгыз өчен Аллаһ Тәгалә сезгә рәхмәтен бирсен, бәрәкәтен бирсен. Һәм инде әлбәттә бүгенге тапшыру өчен тел ачкычлар бирсә иде. Амин, амин. Аллаһ Тәгалә рәхмәт ясасын. Башлап җибәрәбез. Бисмилlah. Бисмилlah дигез, иншаллах. Беренче килеп ирешкән сорау: хатын-кыз бакчада, мәсәлән, бәрәңге бакчасында ничек киенеп эшләргә тиеш? Мәсәлән, озын күлмәктә эшләү уңайсыз, яулыкны эссе көндә урап кисәң, ул бик каты тирләтә, шуңа күрә бер төрле эффектив мәсьәлә бармы? Бисмилlah ва салату ва саламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Алхамдулилlah бармакта ва хәмд ва сана Раббыбыз Аллаһ субхана ва тааля габул саиде хәмдә сөйкле пәйгамбәребезгә салават шәрифләребез ирешсә иде. Амин. Әлбәттә динебез безнең күп кырлы. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Җиңеләйтегез, авыр этмәгез" диде. Һәм шушы менә бу хадисләргә таянып, әлбәттә инде дөресендә хатын-кызга менә бакчада эшләсенме, инде башка урыннарда эшләсенме, инде теге әгәр дә инде ират башка чит ират күзе төшми икән, авылларда инде бирәк әгәр дә кыймалар инде биек булса, башка чит иратлар күрмәсә, ул вакытта инде җиңелрәк киенергә рөхсәт ителә. Менә монда шарт булып тора. Әгәр дә башка чит ирләр күрергә тиеш түгел инде менә. Ул очракта рөхсәт ителә җиңелрәк киенергә хатын-кызга инде. Үзенә уңайлырак рәвештә. Үзенә ничек уңайлы, менә шул рәвештә киенә ала инде. Гомумән, мәсәлән, хәтта ки бер кешедә булмаса да, әдәп дигән әйбер бар. Аллаһ Тәгалә каршында бит инде фәрештәләр каршында иратлар булсын, хатын-кызлар булсын, аларның берәр төрле шик бармы дип әйтик инде. Мәсәлән, мине бер кемдә күрмәй рәхәтләндереп йөримә дигән сүз түгел бит инде. Юк инде, ул гаврат бит инде, барыбер хәтта ки үзеңә дә гаврат бит инде. Хәтта ки үзеңә дә гаврат, ну монда яулыкны салырга мөмкин инде, итәксез шалбарга мөмкин алыштырга инде, җиңелчәрәк, калын булмаган әйберләр киергә мөмкин инде. Шәригатебез әлхәмдүлилләһ менә бу берне рөхсәт итә инде. Әгәр дә менә шар булып тора, фақат чит ирләр күрмәсә инде. Инде икенче сорауга күчәбез. Һәр кешенең көн сайын үз мәшәкатьләре, авырлыклары бар. Безгә сорауны да хәтта кисәчинә кебек язалар. Күпме генә тырышмасак та, хәтта кемдә тырышсак та инде, гел яңа авырлыклар туып тора. Хәтта рәхәт чакта да ул рәхәтлек берничә мизгел дәврендә генә була. Бу дөньяда җан тынычлыгына ирешеп буламы дигән менә шундый хәтта ки фәлсәфи сорау. Иншалла, ни әлхәмдүлилләһ ирешеп була. Бик тақвалы һәм бик иманлы булсаң гына инде тынычлыкка ирешеп була. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ала би зикриллаһи татмаиннал кулуб." Сезнең ди күңелләрегез, йөрәкләрегез ди, фақат мине ди, минем белән тормышыгызны бәйләп, гамәлләрегезне бәйләп, гамәлләрегезне бәйләгән очракта гына, ул вакытта да күңелләрегез ди тынычлык таба ди. Әди башка нәрсәләр, әгәр дә без инде харам юллар белән тынычлык эзлибез икән, тыелган юллар белән тынычлык эзлибез икән, ул вакытлыча гына. Һәм Аллаһ субхана ва тааля ул әйберләрне без теге шәһвәтебезгә ирешәбез икән, шәһвәтебез артыннан иярәбез икән, ул теге ирек бирмә нәфсеңә биргә сайын әсенә дигән кебек без аны туйдыра алмыйбыз. Нәфис безнең бер кайчанда туймый, анарга бер кайчанда җитми. Фақат шәригатебез рөхсәт иткән юл инде тақвалы булырга, гыйлемле булырга һәм күңелебезне, тормышыбызны фақат Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу очракта бәйләсәк, иншалла Аллаһ субхана ва тааля күңелләребезгә тынычлык бирер һәм ризыкларыбызга бәрәкәтләрен насыйп итәр иншалла. Иншалла. Менә шундый тагын бу сораудан чыккан әйбер, күпме генә тырышсак та яңа авырлыклар туып тора. Ләкин ничек кенә булмасын, авырлыклар бу тормышның бер составляющий кебек тә бит инде. Ул сахабалар үз киресенчә авырлык булмаса борчыла башлаганнар. Уйлаганнар, Аллаһ Тәгалә оныттымы икән әллә безне дип. Сынау килгәндә генә тыныч булганнар алар. Аллаһка шөкер, хәзер сынау килде дип. Монда бу аят, Куръан-ы Кәримдә шундый бер матур бер аят бар. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً
фитнәтен тасбирун деген Алла субхану ва тааля әйтә. Бер-берләрегезне ди, ягъни теге сынар өчен яраттык ди. Түзә алырсыз микән ди Алла Тәгалә әйтә. Һәм тормыш булгач теге кеше сыналмыйчак бит инде булмый. Алла Тәгалә кемдер хәләл шифат белән сынай, кемдер балалар белән сынай, кемдер эш белән сынай, кемдер туганнары белән сынала. Иншалла сабырлык белән түзеп чыгарга инде. Иншалла язган тормышны Алла Тәгалә. Ләкин әгәр дә карасак, тормышыбыз күп очракта безнең сынаулардан тормый бит. Рәхәт вакытлардан тора. Сынаулар фақат Аллаһ Тәгалә бирә. Безләрне әзме күпме уйландырыр өчен, әзме күпме тәүбәгә килмәс микән бу бәндәм, шикр итә башламас микән бу бәндәм дип агаларсыз теге булмый. Инде шуннан да шушындай фәлсәфи сорауга да җавап таптык. Дөреслекдә бары тик Аллаһ Тәгаләгә итаат итү, тақва булу, ихлас булу. Алдагы килеп ирешкән сорау, минем этем төннәр буе улап чыга. Аны үтерергә ярыймы дилгән. Ул очракта бәлки күршеләренә комачалыйдыр, шул яктан да теге чыгып инде. Ул вакытта инде юллар бар, ләкин баштан бәлки башка урынга күчерү мөмкинлеге бардыр. Бәлки теге мисал дип шәһәрләрдә приютлар бар. Приютларда бар, инде шәһәрләрдән туялар да бит инде авылларга кайтарып җибәрәләр, пәсилләрне этләрне дигәндәй. Теге андый мөмкинлекләр баштан җиңелрәк юлларны әгәр дә уйларга кирәк, табарга кирәк. Әгәр дә ул вакытта булмаса, инде эткә авырлык китермичә кенә инде хәзер бит бар бит мөмкинлекләр. Йоклаталар, приютларга бирәләр. Ул вакытта инде менә рөхсәт ителә. Шул вакытта гына. Ләкин баштан без тырышабыз, баштан тырышабыз эткә урын эзләргә, иләмә чыгарып җибәргәме, анда авылга кайтарыргамы, приютларга биргәме, әгәр дә булмаса, инде вакытта йоклату рөхсәт ителә. Эткә зыян һәм авырлык китермичәк. Алдагы сорау, намаз вакытында бармакларны шартлату гыйбадәтне бозамы? Юк, бозмый. Бу макрух гамәл булып санала. Иншалла бармакларны шартлату намазны бозмый. Ләкин бу теге бозмый икән дип шартлатырга. Бозмый икән дип теге муеннарны сындырып анда теге баштан 10 бармагын тартып чыгасың анда теге ул вакытта теге намазның битендә хәрәкәтләр, намазга хәрәкәтләнү ярамый бит инде ул вакытта инде ул намазны боза. Әгәр дә инде бер шартлатып алдың, ләкин ул макрух булып санала инде анысы да. Ягъни анысы да макрух. Инде алдагы сорау, ни өчен шәйгә Һәм ризыкка дип әйтгән, ләкин шәй дип килгән, ни өчен шәйгә өрергә ярамый? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисе бар. Пәйгамбәрбез әйтте, анда шәй булсынмы, эшеннеке өрергә өрүне тыйды. Бу шариғат тарафыннан без аны кабул итәбез. Ләкин аның без бит ишеттек, буйсындык. Безнең ни өчен, нәрсә өчен, ләкин бардыр аның теге фәнни яктан да аңлатмаса, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям юктан гына әйтмәгәндер инде, аның хикмәте бардыр. Без мөселман буларак бу әйберне ишеттек һәм буйсындык. Эрмәскә икән, улач эрмәскә. Бу шәйгә генә кагылам, ягъни сыйыкка гына сыйыклыкка гына кагылам, әллә инде башка ризыкларга да кагыла. Башка ризыкларга кагыла. Аш булсын, тагын аш булсын, башка ризыкларга да. Тагын Алла инде өстәмә сорау шушыңа. Мәсәлән, кайнар ризыкны өрмичә кабул булмагач, ничек ашырга? Бута башарга. Бутыйсың да суына. Ягъни китергә бераз. Китергә Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям хәтта ашау вакытында безнең әдәпкә өйрәтте. Ризык чыкты икән, баштан Пәйгамбәрнең ашаган җиләк җимеш ашаган шулай бит. Җиләк җимеш аша, башка ризыкларны аша. Иншалла шул арада инде ашыкмыйчак, иншалла башка ризыкларга да күчәргә мөмкин инде. Һәм минем менә бер шундый укыганым бар, бер сахаба хатын-кыз ризык пешергәннән соң, инде пешкәннән соң аны алып өстенә кутлап куя торган булган. Һәм пар чыгудан туктагач кына инде ризыкка чакырган, һәм әйткән кайнар ризыкта бәрәкәт юк дигән. Ансы да бар, һәм менә безнең бит татарларда менә шундый гадәт бар, өстәлне томалып кую ашау ризыгын шулай бит инде. Ул вакытта менә безнең каян килеп чыккан дип әйтәбез килә, монда ризыкка кагалгач Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сауытларны, ризыкларны каплап калырга кушкан бит инде. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәсәҗиб иңдерә дигән авыру.
чир һәм шуны капларга кушты пәйгамбәрбез. Менә шуннан инде ризыкка эре ягыннан, кайнар ризык ашамау ягыннан һәм ризыкны саклау ягыннан менә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям менә шундый хәдис шәрифләр әйтеп калдырды безгә. Инде бераз ризыктан китәбез. Намаз темасына безгә сорау биргәннәр. Хатын-кыз намаз укыганда терсәкләрен бөтенләй җиргә куярга тиешме, әллә куймаса да ярыймы дигән. Куймаса да ярый, иншалла, намазы бозылмый. Ул куйса да ярый, куймаса да ярый. Ничек үзе теле намазны иншалла намаз бозылмый иншалла. Менә иратларга куярга ярый малай. Иратларга юк күргә ярамый пәйгамбәрбез саллаллаһу тыйды, башка хайван белән чагыштырды. Безнең әзрәк күтәрелергә тиеш инде терсәгебез. Ягъни идәннән җирдән аерылып тиеш иншалла. Кулланган алтыннан яки көмештән закат түләргә кирәкме хатын-кызларга? Кирәк. Хатын-кызларга да, иратларга да көмеш бар икән. Хатын иратларда бит инде көмеш, хатын-кызга алтын һәм көмеш булса, бөтенсен җыя да, саный да һәм шы җыелган алтын көмештән дип әйтик инде закат чыгарга тиеш. Әл-Җәсүм кем ул? Әл-Җәсүм Әл-Мансури, имам Әл-Мансури исемле бер галим үзенең китабында китерә. Ул Әл-Җәсүм монда һәрбер кеше менә бу әйбер белән очрашканы бардыр. Ул йоклаган вакытта менә кемдер буа кебек. Һәм ул бу галим әйтә, ул ди йоклаган вакытта безне килеп буучы шайтандыр диде. Һәм ул шайтандыр һәм куркыныч бер әйбердер диде. Һәм чөнки ул һәрбер без менә бу әйбер белән очрашканы бар. Безнең татарча бастырылу дип әйтәбез инде. Ничек? Бастырылу. Бастырылу менә арабчасы Әл-Җәсүм инде. Әл-Җәсүм исемле пәри дип әйтикме инде, җин дип әйтикме инде, шайтан дип әйтикме инде, менә кешене йоклаган вакытта төнлә килеп буучы шайтан. Чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям менә бу әйберләр булмасы өчен безгә һәр вакытта пәйгамбәрбез үзе дә аятул курсиләрне укып, соңгы менә Ихлас, Фәләк, Нәс сүрәләрен укып, үзен һәр көнне эшкәреп ята торган булган һәм тәһаратлы яткан инде. Йокы әдәпләренә килгәндә, менә бу әйберләр булмасы өчен, куркытмасы өчен, менә бу теге ул бит инде рәхәт нәрсә түгел бит инде. Без кеше уяна алмый, кеше курка, теге булып уяна, тиргә батып уяна һәм аңламый нәрсә булганын. Бөтен нәрсә безнең пәйгамбәрбез аңлатып калдырды. Йокы әдәпләрен әгәр дә без үтәсәк, иншалла менә бу әйберләр булмас, Аллаһ теләсә. Кадерле җәмәгать, исегезгә төшерәбез. Без имамнан сыйлык тапшыруын алып барабыз. Сездән килеп биргән сорауларга җаваплар эзләргә тырышабыз. Хәзрәтләребез белән, остазларыбыз белән инде иншалла сорауларыбыз булса, аларны экранда булган адресларга юллый аласыз. Дәвам итәбез. Менә шушындый бер сорау. Нәрсә ул Әл-Бәйт әл-Маъмур? Бәйтул Маъмур ул нәкъ менә Кәгъбәтулла өстендә. Кәгъбәтулла бит инде менә кешеләр өчен Алла субханаһу ва тааля гыйбадат кылу урыны ясады. Нәкъ шунда юк, Кәгъбәтулла бар, Кәгъбәтулла өстендә. Ул фақат фәрештәләр өчен генә. Ул Бәйтул Маъмур шушы урында әйләнеп торучы фәрештәләрне Алла субханаһу ва тааля атый инде исемнәрен. Һәм менә бу урын Бәйтул Маъмур әйләнеп йөрүче йорт дип атала инде. Әйләнеп шушы йорт тирәсендә әйләнеп торучы фәрештәләрне атый инде Аллаһ тааля шушы урынны. Бәйтул Маъмур фәрештәләр өчен Кәгъбәтулла. Гади телдә инде кешеләр таваф кылса, анда фәрештәләр таваф кыла. Ул Бәйтул Маъмур дип атала. Инде сездән килеп ирешкән тагын бер сорау. Мин тугач, әти-яним туу сәбәпле курбан китермәгәннәр. Мин ул курбанны хәзер үзем ясый аламмы? Менә шундый сорау хәзрәт. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям дә үзенә акыйка курбаны инде шалды. Әгәр дә без беләбез икән, безнең әти-әниләребез безгә чалмады икән, мөмкинлекләр булмады икән, менә бу белән беләбез икән. Һәм кеше олы яшькә җиткәч тә аңлап, менә бу әйберне үзенә менә бу курбан чала ала. Бу акыйка курбаны дип атала инде. Аның яшь ние юкмы? Юк, пәйгамбәрбез менә инде пәйгамбәр булганча пәйгамбәр булгач та үзенә курбан чалды менә шундый. Бала тугач курбан китерү фарызмы яки сөннәт? Менә алдагы сорауның дополнение дип әйтик инде өстәмәсе. Сөннәт. Әгәр дә без фарыз дип әйтсәк, кешегә бу авырлык китер яшлай бит инде. Һәркемнең мөмкинлеге юк. Анда кыз балага бер сарык, ир балага ике сарык чалырга, әгәр дә кешенең мөмкинлеге бар икән, иншалла, мөмкинлеге юк икән, иншалла синнән төшә инде иншалла Алла теләсә. Иншалла. Инде алдагы сорау, судан башка нәрсә белән истинҗа кылып буламы? Ягъни судан башка бүтән нәрсә белән? Истинҗа сүзе ул су белән чистарну дигәнне аңлата инде.
Судан башка ул истибра дип атала инде. Судан башка ул яфраклар белән, кәгазь белән, таш белән дә мөмкин, әгәр дә менә шунда очракта нәҗестән катылу юллары, чистарыну юллары бар инде. Истибра дип атала ул. Исенҗә су белән чистарыну, истибра катырак булган яфрак белән, таш белән һәм кәгазь белән чистарыну. Иң әйбәте бу очракта безнең Су иң әлбәттә иң яхшысы инде һәм иң исенҗә, ягъни су белән. Су белән. Адам алейхиссалам заманында барча кеше мөселман булганмы дигән кызыклы сорау. Әйе, иншалла бөтенсе бу өммәт мөселман өммәте булган. Ул вакытта. Ул вакытта. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Әгәр дә кеше фәрештәне дә, шайтанны да үз кыяфәтендә күрә алмый икән, кешеләр аларның кыяфәтләрен нәрсәгә нигезләнеп тасвирлыйлар? Мәсәлән, шайтаннарны. Әллә ул пәйгамбәребездән киләме? Бу гомумән алганда безгә бер пәйгамбәрләрдән кала бер генә кеше дә җеннәрне дә фәрештәләрне күрмәде. Ләкин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә Җибраил алейхиссаламны хадисләрдә килә, күрдем мин аны үзенең кыяфәтендә 600 канаты бар иде, бер канаты җир белән күкне каплый иде, инҗе мәрҗәннәр тамып тора иде. Вот без күз алдыбызга килә, без 600 канат. Без беләс тавыкның 2 канаты бар икән. Шулай бит, без аны артыгын белмибез. Без безнең акылыбызга сыймый. Һәм без аны тасвирлый да алмыйбыз, һәм безнең безгә ярамый аларга теге сурәт бирергә. Һәм менә бу һәм беләбез без Алла субхана ва тааля иблисне ләгънәт кылганнан соң ул аның кыяфәтен үзгәртте. Ямсыз әйтте. Ләкин аның мөгезләре бармы, аның канатлары бармы, аның таяклары бармы, аның койрыгы бармы, без аны белмибез. Һәм шуннан чыгып без үзебезнең фантазиябезгә генә таянып, үзебезнең хыялыбызга генә таянып, без сурәт бирә алмыйбыз. Һәм менә бу төрле сурәтләр, төрле тегәндә шайтанның мөгезе булулары, фәрештәләрнең менә шундый канатлары булулары һәм адәми сыйфатта китерүләре ул теге кешенең фантазиясе генә. Безгә анарга ышанырга ярамый, безгә мөселманнарга дип әйтәсем килә инде. Һәм сурәт бирергә ярамый. Алла субхanahu ва тааля Куръан Кәримдә әйтә, яраттым мин фәрештәләрне ули аҗнихатим мәсна ва thulатha ва руба, бер канатлы иттем ди, 2 канатлы һәм 4 канатлы иттем ди. Һәм Алла субхanahu ва тааля әйтә, күп мәтәлим шуны истим ди. Һәм без теге тасвирлый алмыйбыз аны. Инде информация килде, без аны аңладык, кабул иттек һәм башкасы безгә кирәкми. Инде менә бераз гына гакыйдәгә дә бәйле бер сорау. Бәләкәй Коръанны муенса итеп йөртергә ярыймы? Юк, ярамый. Чөнки бу китерә ничек дип әйтим инде, бу китерә ырым, суевериягә китерә, Храфатларга китерә. Һәм кеше уйлый башлый, менә бу әйбер мине саклый, менә бу әйбер мине бәхетле итә, менә бу әйбер мине ниндидер бер нәтиҗәгә ирештерә дип, һәм динебез менә бу әйберне тоя. Шундый Коръаннарны мәсәлән машинада күреп була, машинада теге көзгегә элеп куялар. Бу акча эшләү ягыннан гына эшләнгән әйберләр. Фақат кеше бит анда эле машинага анда аятлар була, сүрәләр була. Ул аны белми дә нәрсә элгәнен, нәрсә аңламый. Әгәр дә аңласа, анда буларга мөмкин сәфәр дугалары, аятел кирсиләр. Әгәр дә искә төшерү йөзеннән игәме, машинагамы эләсең икән менә бу әйберләрне, искә төшерү йөзеннән. Карагач искә төште мәсәлән. Карагач искә төште, илә дә мәгәр анда эленеп куелмаса да машинага башка урынга куйсаң күренә торган урынга искә төште, укыдың аятел кирсине, сәфәр дугасын, иншалла ул яктан ярый куярга эләргә. Әгәр дә инде без уйлыйбыз икән, менә бу бетиләр, менә бу безнең муенсалар, төрле менә бу
кичкене Коръәннәр дип әйтик инде, ул вакытта аның файдасына караганда зыяны күпрәк. Инде без аларны ничектер амулет кебегрәк. Амулетлар, менә амулетлар элү тыйылган безнең динебездә. Ага, мәсәлән, өйгә килеп кергәндә кайбер кешеләрдә күрәсең, аятул кесен элеп куялар ишек катына. Ләкин кайбер җирдә ат дагасында күргән бар, кайбер җирдә ылыстар куялар. Менә буларның хөкмен инде йөрәк. Менә бу ат дагасылар, менә бу башка әйберләр элү ул храфатлар. Менә бу безнең динебездә ул юк, һәм тыйылган. Әгәр дә менә әйтеп киттем, менә аятул кесиләрне ишек башларында ник именно чыккан җиргә элеп куябыз. Чөнки карадык, искә төште, укыдык. Иншалла, пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтте бит. Менә бу аятул кесене еш укырга кушты, сәфәргә чыкканда һәм аның бәрәкәте булуын аңлатты, аның улуг аят булуын аңлатты. Һәм иншалла менә бу эшебезнең нәтиҗәле булуына бер сәбәпче булыр иншалла. Әгәр дә фақат искә төшү йөзеннән укысак. Иншалла, шулабысында. Алга таба дәвам итәбез. Менә шундый килеп ирешкән сорау. Ваннада юынганнан соң тагын бер тапкыр гысел алыргамы, яки чыкканда аякларны гына чайкатыргамы? Юк, гысел алганда, ваннада булганда гомумән бөтен әйбердән юешләнә. Гомумән гыселнең шартлары булганда бит инде баштан җенес әгъзаларын юабыз, аннары тәһарат алабыз. Аннары инде шунда бит инде барып аяк юешләнә. Гысел алырга кирәкми, һәм әгәр дә инде телесең икән аякларны чыкатып алырга, чисталык йөзеннән инде ул вакытта рөхсәт ителә. Булай кирәкми. Менә тагын бер шундый сорау, мәсәлән, су шунда ук китмиди, душта юынганда әзәрәк кенә су җыелып тора ди. Шулай менә гысел алдык, яки тәһарат алдык, басып торган кич ваннада һәм аякларны юганнан соң кабаттан шул җыелып торган суга куйдык ди. Менә бу су тәһаратны бозамы? Бозмый, ул менә шушы пычрак суларны аяктан юып төшерер уңайыннан, төшерү ягыннан, әгәр ул вакытта аякларын чакатып алырга кирәк инде. Чөнки анда теге пычрак суларда тәнне юган пычрак суга. Ул вакытта ярый, кстати. Гомумән тәһаратны бозмый. Гомумән тәһаратны бозмый. Алдагы сорау. Әгәр дә кеше үзе ислам кануннары буенча яшәмәгән икән, ләкин хайванны хәлал су белән чалган икән, ул итне ашарга ярыймы диелгән. Монда тагын бер шарт эсәргә кирәк, әгәр дә ул кеше намазларны инкар итмәсә, уразаларны инкар итмәсә, Аллаһның барлыгын берлегенә ышанса, ләкин әгәр дә ул икән, менә мин укыйм инде, укырга кирәк инде, ләкин вакыт юк, әгәр дә ялкаулык рәвешендә менә вәйбәләрне калдырып, бисмилла, Аллаһу әкбәр дип әгәр дә чала икән корбанны, ул вакытта аны ул ит халал дип санала иншалла. Әгәр дә инде кеше алдакчы икән, бар бит, күбрәк сатырга халалмы, анда белми ул аны, сатырга кирәк анара күбрәк, ул вакытта инде без шикләй берне калдырабыз. Ләкин гомумән алганда бүген бит инде бүгенге вакытта теге чын мөселманча бисмилла итеп намаз укучы кардәшләребез бит инде бар бит инде, ул вакытта аларны эзлибез. Әгәр дә алар булмаса инде менә мондый иң мөһиме алдакчы булмасын инде. Чөнки алдакчы кеше әллә нәрсә әйтер. Ул халалны харам, харамны хәләл калдырырга мөмкин. Ул бутарга да мөмкин, хәйләгә дә кергән мөмкин. Ул вакытта без аны калдырабыз ул әйберне. Намаз вакытында берничә чәч яулык эшеннән чыккан булса, намазны кирәдән укырга кирәкме? Юк, кирәкми. Иншалла намазны бозылмый. Бер тик чәч ул хатын-кызны сизмәскә дә мөмкин. Шулай бит инде. Ул намаз укыганнан соң гына күреп алырга мөмкин. Ул вакытта намазны кире укырга кирәкме? Иншалла намаз кабуллардан кылыныр. Ләкин хатын-кызга бит инде әгәр намаз укырга баскач рәтләп алырга кирәк. Каплаганмы гаврәтем, чәчләрем күренмиме, гаврәтем каплаганмы, теге менә шундый юлларга килсәк, иншалла барда әйбәт булыр. Коръәнне бөтенләй тыңлап чыгу хәтем кылуга саналамы? Юк, саналмый. Коръәнне фақат башыннан ахырына кадәр укып чыгуына хәтем санала. Мәсәлән, син укый башладың ди январда, һәм тәмамладың бары тик январда гына, ягъни 1 елга сузылды. Ләкин үзең укыдың. Бу хәтемгә санала. Хәтем санала иншалла. Башыннан алып ахырына кадәр, анда 1 ел укыйсыңмы син, 1 атна укыйсыңмы, 2 ел укыйсыңмы, иншалла хәтемгә санала. Фақат үзең укып чыгу. Башыннан алып ахырына кадәр. Тыңлау ул әҗирле, ләкин хәтемгә саналмый. Хәтемгә саналмый. Тагын менә шундый бер кызыклы сорау, ни өчен татарлар Рамадан сүзендә з хәрефе аша әйтәләр, Рамазан дип. Гарәп телендә ул сүздә дат хәрефе Рамадан. Бу сорауга килгәндә инде безнең гарәп теленең үзенчәлеге,
бу хариф беренчектә мисал итеп безнең Азия яклары менә Пакистан, вот менә без татарлар бездә инде әйтәләр з дип. Башка илләрдә ул д. Беренчектә д харифе менә шулай яраклаштырганнар дип әйтсәк дөрес булыр иде. Ләкин менә мондый з харифе микән, д харифе микән дип теге буталмас өчен, әгәр дә без аңласак, белсәк, менә бу хариф дөресендә зат түгел икән дип, ул вакытта инде без дөрес әйтә алабыз. Рамадан дип. Рамадан. Коръәндә Рамазан дип килми бит, Рамадан дип килә. Иншалла, менә шул очракта, әгәр дә без өйрәнсәк, белсәк, без бутамас идек. Ләкин без ничектер теге инде хәзер ияләшкән Рамазан дигән сүзгә һәм Рамазан дигәч, нәкъ менә шул Рамадан күз алдына килә, һәм монда бер нинди теге бүтән нәрсә күз алдына килә дә алмый. Шуңа күрә инде минемчә әйбәт кенә һәм күп кенә сүзләр з харифе кебек күчкәннәр дә инде шул д харифләре з харифенә күчеп беткәннәр, без аны хәтта сизмибез дә бер яктан караганда. Ләкин мәгънә ягы үзгәрмәсә, минемчә монда бер нинди Коръән Кәримдә Рамадан дип укыйбыз бит инде. Гади телдә без Рамазан дип күп вакытта әйтәбез. Чөнки безнең татарларга шул д харифе шулай яраклашкан з дип инде. Инде шушы ерак юлларны якын итеп, шимешенә кадәр килеп, безнең тамашачыларыбызга сорауларга җавап кайтарган өчен, менә гыйлемнәрегездән закат чыгарган өчен дип әйтсәк инде, шулай бит. Аллаһ Тәгаләсенең рәхмәте булсын, бәрәкәте булсын. Бүгенгә сезне саубуллашабыз. Һәм мин әлбәттә киләсе очрашуларда әле мин сезне пачка сорау белән көтеп калам. Шуңа күрә узакка түгел дип, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу дип саубуллашабыз. Кадерле тамашачыларыбыз, инде тагын бер имамның сыры тапшыруы ахырына якынлашты. Кызганыч, безнең вакытыбыз да чикле, шуңа күрә һәр даим менә шулай көне буе гына яшәп утыр булмас. Шулай да үзегезнең сорауларыгызны безгә юллагыз. Иншалла без шушы бирелгән вакыт аралыгында булса да сезнең сорауларга җавап кайтарырга тырышабыз. Имамнарыбыз белән, мөхтәсибләребез белән, галимнәребез белән. Бүгенгә саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Аллаһ Тәгалә сәламендә, рәхмәтендә һәм бәрәкәтендә булыгыз.